Хәерле кичләр. Инде мин башлагач, мин бетерергә тиештер инде дигән фикер белән яздырам әлеге видеоны. Мәхәббәт шушыдыр җыры. Бу инде легендар җыр, һәм инде шундый легендар җыр кырыйларында гау-гаулар чыгып торадыр инде ул. Шуңа да легендар бит инде ул. В общем, бернинди конфликт юк. Күбегез күргәндер инде. Аны Эльмира да куйган иде ТНВдагы пост, ТНВ страничкасындагы. Анда Нияз Валиев белән Лилия Кадырова барсын да аңлата. Әле интернетта да статья бар, анда Лилия апа Хамитованың да фикере бар. Инде бу бөтен нәрсә килеп чыккан нәрсә, ул минем ашыкканнан килеп чыккан. Әйтәләр бит инде, ашыккан ашка пешкән диләр. Һәм инде ашыгы фикер йөрткәч, менә шундый недопонимание да килеп чыга. Кызганычка каршы, әлбәттә. Эльмирага без беренче тәп пычрак атырга тырышмадык, атмадык та, чөнки Эльмираны без нык хөрмәт итәбез. Эльмира белән элемтәгә чыктык, Гөлсирин чыкты, һәм инде бөтен нәрсәне сөйләштек. Надеюсь, Эльмира ачу тотмыйдыр. Мин әйткән сүзләр, әгәр дә Эльмира сине рәнҗеткән булса, мин менә официаль рәвештә гафу үтенәм. Ашыгып әйткән сүзләрем сине рәнҗеткән булса. Шул инде ничек дип әйтәләр әле, конфликт исчерпан диләрме әле? Конфликт булмады инде ул, но исчерпан. В общем, шулайрак. Вот, расходимся, конфликта нет.